Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезнең белән эфирда шоу-без тапшыру. Һәм мин аның алып баручысы Эльвина. Бүгенге тапшыруда Лилия Хайруллина имтиханнарын ничек тапшырганын ачыкларбыз. Хатирәләр юлы буйлап акциясының нәтиҗәләрен белербез. Булар һәм башкалар бүгенге чыгарылыштан шоу-біз тапшыруын башлап җибәрәбез. Июнь азагында җырчы Лилия Хайруллина социаль челтәрләргә имтихан тапшыруыннан видео язма куйды. Баксаң, җырчы Казан дәүләт сәнгать һәм мәдәният институтында белем ала. Әлеге вакытта Лилия барлык имтиханнарны уңышлы тапшырып, гаиләсе белән ял итә. Гаиләгә килгәндә, җырчының тормыш иптәше сәнгать белән берничек тә бәйле түгел. Рәсәй һәм чит ил артистларын өстен күрсә дә, миңа һәр чак ярдәм итәргә тырыша дип сөйләде Лилия. Белгәнегезчә, 1 июнь көнне ТМТВда зур хәйрия марафон узды. 14 сәгатьлек марафонда 15 йолдызлы гаилә тамашачыларны үз гаиләләре белән якынрак таныштырдылар. Балалар тәрбиясендә үз серләрен ачтылар. Шулай ук телевизор караучыларны изге эшләр башкарырга өндәделәр. Марафон барышында җыелган акча, бүләкләр Татарстан Республикасы ятим һәм инвалид балаларга ярдәм итүче НАЗ хәйрия фондына тапшырылды. Бу марафоннан соң ТМТВ телеканалына бик күп кайтавазлар һәм рәхмәт сүзләре килеп иреште. Кайбер сабыйлар нәкъ менә марафон уңаеннан беренче тапкыр Казанны күрде. Идел киңлекләрендә теплоходта йөзде, зоопаркка барды. ТМТВ телеканалы изге эшләрне бер генә көнлек итеп калдырмады. Хәзер исә безнең телеканал көчле ялганнан зур зыян күргән бәләкәй Рамиләгә ярдәм итәргә тели. 7 июнь көнне Буа районының Бикмураза авылында зур фаҗига килеп чыга. Аларның йортлары тулысынча янып бетә. Янгында Рамиләнең әнисе бәхетле очрак белән генә исән кала. Әнисе әлеге РКБның реанимация бүлегендә ята. Шунысын да әйтеп үтик, Рамилә әнисе белән генә яши. Әнисе аның бердән-бер якын кешесе. Тик менә әнисе терелгәч тә аларның барыр урыннары юк. Авыр хәлдә калган бәләкәй кызчык Рамиләгә без бергәләп ярдәм итә алабыз, дуслар. Ярдәмне булай башкарып була. 34-34 кыска номерга БФНА сүзе белән башлап СМС хәбәр юлларга кирәк. Әлеге СМСта сез күп акча күчерүгезне дә язарга кирәк. Бергәләшеп без сабыйга ярдәм итә алабыз. Рамазан аенда сез дә безгә кушылыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Бергә булган очракта гына без бәләкәй кызчыкка ярдәм итә алабыз. 75 ел элек 1941 елның 22 июнендә Бөек Ватан сугышының беренче куркыныч тавышлары яңгырады. Сугыш, күпме кайгы хәсрәт, ачык күз яшьләре, ятимлек китерде ул. Күптән түгел ТМТВ каналының ВКонтакте официаль төркемендә Бөек Ватан сугышы башлануга хатирәләр юлы буйлап дип исемләнгән акция игълан ителде. Әлеге акциядә катнашырга теләүчеләр хат язарга тиеш иде. Хатның эчтәлеген, кемгә юнәлүен катнашучылар күзләре хәл иттеләр. Килгән хатлардан без иңнәрен сайлап алдык һәм вәгъдә иткәнчә сезгә җиңүчеләрнең исемен һәм хаттан үзекне тәкъдим итәбез. Беренче кат Келәнче төп гомуми белем бирү мәктәбенең укучысы Хайруллин Захид Зөфәр улыннан. Ул безгә күрше бабасы Кадиров Габделхак Кадир улының тарихы турында сөйләп узды. 22 яшендә сугышка чыгып китә. 900 көнгә сузылган блокада көннәрендә Ленинградны саклауда катнаша. Сугышның алгы сызыгында танкларга каршы торучы артиллерист була. Ул сугышта 4 тапкыр каты яралана.
Ләкин бераз сауга башлауга яңадан алгы сызыкка җибәрүләрен сорый. Ленинград белән җитәкчелек иткән генерал Жуковның командасы катыгый була. Төньяк башкала Гитлерга бирелергә тиеш түгел. Меңнәрчә гомерләр берәберенә булса да, Ленинград фашистларга бирелми. Шушы җиңүдән соң Габделхай Кадыровка Ленинград оборонасы өчен медаль бирелә. Киләсе хат шулай ук Келәнче төп гомуми белем бирү мәктәбенең укучысы Хусаинова Руфина Рифат кызыннан. Ул безгә Дәү әнисе Хусаинова Халимә Хусаин кызы турында язып җибәргән. Әлеге хат Халимә апаның сеңлесе Шаһидә апаның хатирәләреннән язылган. 1941 елның ноябрь аенда хатын-кызларны җыеп окоп казырга җибәрделәр. Алар арасында апа да бар иде. Күрше Тәтеш районының Лаптин һәм Баймат авыллары арасында окоп казыйлар. Окопның киңлеге дә тирәнлеге дә 60 метр булырга тиеш. 2 ай бер әбидә яшиләр. Кыш бик салкын килә. 40 градусы салкында балчыкны лом белән ватып казыйлар. Ягарга утын юк, нәрсә табалар, шуны ягалар. Көнгә 400 грамм икмәк бирәләр. Туңмас өчен йөгереп кайттык дип апаның өйгә кайтып кергәне хәтеремдә. Инде сугыш күптән бетте, ләкин без бөек ватан сугышы турында унутырга тиеш түгел. Тол калган хатыннар, мәңгегә аерылган гашыйклар, гомерләренең соңгы көннәренә чаклы улларын көткән ата-аналар, туган җирен, туганнарын, сөйгәннәрен, бала чагаларын бер генә мәртәбә күрәсе иде, дип тилмереп сугыш кырында ятып калган ир-егетләрне, хатын-кызларны унутырга безнең хак юк. Без әби-бабаларыбызның хатирәләрен саклап, киләсе буыннарга тапшырырга тиешбез. Май азагында Пятница каналының ревизоры тапшыру 3-нче тапкыр Казанны төшерергә килде. Күптән түгел аның видеосы интернетка чыкты. Ревизоры алып баручысы тикшерүләрен Фатима кунакханәсеннән башлады. Кунакханә 5 балдан 0 балл алды. Аннары Ольга Романовская Южный сәүдә һәм күңел ачу үзәгендәге суши барга юл тотты. Тикшерү барышында тәлинкәләр стерильләштерелмәгән, идәннәр пычрак, өстәлләрдә тузан, әмма зал үзе чиста икән ачыкланды. Суши бар 4-тән 0 балл алды. Шуннан ревизорының алып баручысы Алафузов 3 һәм Бигичева 6 адреслары буенча урнашкан Добрый столовыйларның чагыштырырга булды. Нәтиҗәдә Бигичев урамындагы Добрый ашханасы көтелгән ревизор наклейкасын алды. Ахырда Ольга Романовская Барионикс аквапаркына юл тотты. Алып баручы аквапаркка билет сатып алды, әмма анда аны кертмәделәр. Администратор катнашуыннан соң Мәскәү кунакларын нихая керттеләр. Нәтиҗәдә аквапарк программа тарафыннан бик начар дип бәяләнде.
Шоу-біз тапшыруында ір-яңа клип біргелеп қарайбыз. Şaştırdı kızlar, әсер етті көзлер, тек сен deyip депті жүрегім. Сен бет ортамын, сен бет ярты жаным, тойып яшим қазір керегім. Бұл янымда Salkında жүзсем, жылы сөз ишітсем, сөзлеріңнен әрейм юғалам. Ғұмыр яратсам да, сен деп жан атсам да, мен өзімді сүйіп Şeyler
Хәзер бар дөньяның күзләре Франциядә барган Европа футбол чемпионатына юнәлгән. Безнең артистлар да әлеге вакыйгадан читтә калмыйлар. Актив рәвештә спорт белән шөгыльләнәләр. Шоу-биз тапшырында популяр җырчы Зөфәр Хәйретдинов футбол уйнаган тирәк кадрлар. Бары тик безнең тамашачылар өчен. Карыйбыз. Эй, Абзы, тут на тебя ли? Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар. Минем исемем Илшат Миннеханов. Бүген бездә кунакта җырчы, композитор, продюсер, Рәсәй авторлар җәмгыятенең Татарстан филиалының директоры Зөфәр Хәйретдинов. Зөфәр абый, исәмсез? Ничек хәлләрегез? Исәмсез, Аллаһка шөкер, хәлләр спорттагыча. Башлап җибәрәбез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без Рубин футбол командасының өендә, Казан Арена стадионында. Бу урын юкка сайланмаган, хәзерге вакытта Франциядә Европа күләмендә футбол чемпионаты бара. Шоу-биз тапшыру командасы белән Зөфәр абый аны карыйбыз, һәм шуңа күрә бу актуаль темадан читтә кала алмадык. Зөфәр абый, безнең футболистларның бу чемпионаттагы уены ничек сезгә һәм гомумән безнең илнең җыелма командасына сезнең мөнәсәбәтегез? Мин инде үземне хәтерләгәннән бирле бер теге дөнья чемпионатында, Европа чемпионаты калдырганым юк иде. Менә быел чемпионат миңа шуңа начар тәэсир итте. Булай начар уйнаганнары бер кашан юк иде. Әлбәттә, теге артык 2008 елларны алып карасаң, анда күрсәткән уен белән чагыштырсаң, ул бөтенләй башка команда. Әллә инде без тренерны дөрес сайламадык микән? Әллә инде футболчылар үзләренә теге әйтәләр пик форма чыгып җитмәделәр микән дип. Менә шуның икесенең берсе нәрсәдер булганнар. Бик борчылдым, бик киендем, бик ошамады. Һәм киләсе безгә бит 2 елдан яңадан хәзер булачак дөнья чемпионаты. Менә шуңа ничек тә булса инде 2 ел эчендә яңа команданы ничек тә яңа яхшы команданы ничек топларга. Сезне кайсы җанатарлар төркеменә кертеп була? Гел булдыра алмыйлар, безгә бүтән команда кирәк дигәннәргәме, әллә булдыра алмагач нишлисең инде дигәннәргәме? Юк, мин бөтенләй башка төркемгә керәм. Мин оптимист. Җанатарларга керәм. Һәрвакыт өметләнәм. Бу юлы яхшы уен күрсәтергә тиешләр. Бу юлда булмаса кайчан булыр дигән ышаныч белән. Зөфәр абый, тамашачы сезне сәхнә кешесе икәнен белә инде. Сез инде әллә кайчан меңләгән кешенең мәхәббәтен яулап алдыгыз, әмма бүтән ягыгызны ачыгыз әле безгә. Бәлки сезнең берәр хоббигыз бардыр. Мәсәлән, балык тотарга яратасыздыр. Мин әйтмәсем, хоббиларым бик күп дип. Төп хобби ул инде мине иң беренче һөнәрем минем гомумән төзүче иде. Хобби иде ул вакытта минем өчен җыр. Ана шул җырлау, аннан соң инде шулай һөнәргә әйләнеп китте. Һәм инде шул җырчы һөнәргә әйләнгәч, тагын бер хобби калды. Ул да булса футбол белән волейбол. Футболның заманында яшь вакытта бик күп уйнадык. Һәм бик яратып уйныйдык. Хәзерге вакытта килгәндә инде әлбәттә футбол уйнарга хәзер инде хәлләр нәрсә юк. Шуңа күрә футбол бит бик зур көч сорый. Хәзер инде күбрәк волейбол белән шөгыльләнәбез. Безнең инде белгәнегезчә артистларның үзенең волейбол командасы бар. Без күп турнирларда чыгыш ясыйбыз. Бака менә Ходай шусыны аермасын дип торабыз. Анда яшь бара генә аңа да инде картаябыз дигәндәй. Әле менә футболга килгәндә минем балаларым да футбол белән инде минем кебек җинләнгәннәр. Улым минем футболда уйный, шулай ук 33 яшь булуына карамастан команда үзләренең командасы бар, үзләре уйныйлар. Улымның малае, минем анагым инде футбол кружогына йөри, инде менә аларның чемпион дигән командасы булганда аны команданың капкачысы дип билгеләделәр. Ул инде аңа бик каты куана. Тагын бер Алла берсә бер тагын 10 елдан соң мин Рубинда уйнаячакмын дип сигенә инде. Менә хобби дигәндә, яраткан эш дигәндә, талантлы кешегә үзен ничек күрсәтергә, хыялны гамәлгә ничек ашырырга. Кире сәхнәгә әйләнеп кайтсак, мәсәлән, ерак-ерак авылда мотор җырлый торган бер кыз яисә малай бар ди. Менә кайда барырга аңа? Әлбәттә, бу сорау бик тә читрәк сорау. Чөнки талантлы кызлар, егетләр, җырлаган егетләр, җырлаган кызлар соңгы вакытта бик катык бәйп иттеләр. Мин инде белгәнегезчә бик күп жюриләрдә рәис булып та
гади шушы жюри әгъзасы булып та утырган байтак. Һәм менә мин шаккатам. Ел сайын үткәргән конкурсларда инде алар алмашынып тора бит. Бер җырчылар түгел. Һаман яшь җырчылар башка җырлар киреталар. Мин шаккатам. Каян чыга икән шундый күп җырчылар. Һәм инде шунда уйлап куйдым. Алам барысы барыбер җырчы булып бетә алмыйлар. Менә мин шуңа аларга бер генә теләгән булыр иде. Шин талант, шин җырчы кеше булырга теләге булган кеше, ул беләсезме, бер конкурстан соң, әгәр дә ул анда лауреат була алмый икән, дипломан була алмый икән, инде борын салдырып, миннән булмый икән, булмады инде бу дип чемоданын күтәреп авылга кайтып китәргә тиеш түгел. Әгәр дә аның таланты чыннан да бар икән, аңа талант өстенә яңадан кирәк бит, менә бу үзеңдә эшләү, теге урысча әйткәндә максатка ирешүчәнлек, целеустремленность диләр бит инде. Менә шундый нәрсә булмаса, җырчы гына булып түгел, гомумән бер башка өлкәдә дә үзеңне испатлап булмый. Шуңа күрә мин уйлыйм, шушы яшьләргә, авылдан килгән яшь талантларга, җырчы булырга теләгән егетләр, кызларга бер кайчандагы да үзегездәге талантны сизеп, талантны тоеп, сез үзегез ышансагыз, бар сезгә менә мишенә теләр идем, менә шушы максатка ирешүчәнлек, бер кайчанда юлдан тайпылмагыз, бәрбер мин булачакмын дигәндә генә эш чыгарга мөмкин. Әгәр син андай мөмкинчелек теләгең юк икән, андай гомумән димәк син бу юлны дөрес сайламагандыгын сүз. Сезнең зур чыгыш ясар алдыннан берәр сынамышларыгыз, русча әйткәнчә приметаларыгыз бармы? Ул теге җыр белән чыгыш булса да, Рәсәй авторлар оешмасы кысаларында булса да, менә гомумән нинди зур чыгыш булса да. Юк, мин әйтмәсем, мен аны сынамышларга бик ышанып бетмим. Мин әмма барыбер менә бик җаваплы концертлар булганда, сольный концертлар булганда, концерт башланыр алдыннан мин бер ярты сәгать бер кеше белән дә сөйләшергә тырышам. Анда менә үзебезнең артистлардан башка әлбәттә сәхнәгә бер кеше килмәскә тиеш. Менә шул, чөнки юк бар сораулар белән, юк бар нәрсәләр белән синең настроеңны бозалар. Шуңа күрә менә шундый гына нәрсәгә мин игътибар бирәм, ә булай артык минем менә мин шулай эшләргә тиеш, концерт булсын уң яктан торырга тиеш дигән андый нәрсәләр юк калар. Бүтән шәһәрләргә чыгышларга, концертларга барганда берәр кызыклы ситуациялар булганы бармы? Бер генә мәртәбә түгел, бик еш булган бар. Чөнки һәрбер менә шул сәяхәтнең үзенең бер җүминкесе була. Берсе аеруча истә калган, әле мин җырларга башлаган вакыт 80нче елларның ахырлары булды бу инде. Ул вакытта мин концертларымны бу соңгы вакытта инде хәзер мин концертларның барысына үзем алып барам. Мин аерым алып баручы йөртмим концертларда. Ул вакытта концертны алып баручы бар иде. Һәм аны алып баручы безнең танылган юмор остасы Камил Кәримов. Язучы. Арчага китте концерт белән, 2 машина белән, 2 җиңел машина, берсендә үзем инде руль артында, икенчесендә минем музыкантым мәрхүм Марсель Иванов. Марсельгә әйттем дә кебек, әйтмәдем дә кебек. Компрессорны да Камил Кәримовны туктап алып китте. Бу уныткан. Килеп җитте, концерт хәзерләнәбез, концерт башланырга бер 5 минут вакыт бара. Мин инде сәхнәгә басып торам. Марселгә әйтәм. Марсель бар. Камилгә әйт. Чыксын, башласын. Марсельнең күзләре зурайды. Мин ди Камилне күрмәдем ди. Каясың ул ди. Как күрмәдем? Әйтәм, син алмадыңмы? Мин аңа ышанып, ул миңа ышанып, Камил безнең утырып калган компрессорны да. Һәм рәсмен нишергә инде концертны башларга кирәк. Шунда йөридер Арчаның егете, үзе шигырьләр язучы, үзе шундай бер алып барышлап ташлаган Расих Шамский дигән шагыйрь малай. Мин шунда Расих әйтәм, синең концертлар барган бармы? Конечно. Мәктәп әйе, башла. Мин инде җырларга дип хәзер әзерләнеп йөрим. Халык көлә, сәхнә кырында Марсель Иванов мине көтеп тора бит инде. Ул көлә, мине чакыра, киләм дә кил ди. Тыңлар ди. Мин барып тыңласам, бу Расих Шамский берсеннән берсе әчиле, тишиле анекдотлар сөйләп маташа. Минем күзләрем акайды, минем концертымда нәрсә булганы юк. Ничек инде? Шундый солидный, серьезный концерт и шундый менә анекдотлар сөйләр. Анда теге нәфис сүз дигән әйбер юк. Анда гел анекдот. Мин концертның кырыннан, тәпәрдә кырыннан бакылында кул булыйм. Тукта, мәктәп чыгып кит, кирип кит. Хәзер бу кирип киттең. Нәрсә булды ник? Мәктәп булды, җитәр. Рәхмәт, күрсәттең. Дәшем әйтәм, үзебез как-нибудь. Һәм менә шуннан соң инде менә шул очраклы хәлдән соң мин концертларны үзем алып бара торган булып киттем. Бу дөньяда барда кала, артта
бармый. Ömür üte her qaysyсын Beremlep sanay Mileş şımık balan pala Qayın pala uturıp Hüytüründe pala yüke Başın yiyip yuksınıp Yalışlardan saklana kut Keşiligini yoğaltma Ömürler bittik uzak Alda cevap unutma Зөфәр абый, рөхсәт итсәгез, гаилә темасын кагылып китәсе килә. Сез 11 бала тәрбияләнеп үстерелгән гаиләдән. Абыйларыгыз, апаларыгыз исән саумы? Алар арасында сезнең кебек иҗат кешеләре бармы? Шуннан мин 11 бала арасында 10-нчысы инде. Миннән соң әнигә алтын медаль тапшырганнар герой ана дигән. Шуңа да бәлки мин инде алар арасында бераз аерымрак юлдан киткәндермен. Әлбәттә, абыйлар, апалар арасында күбесе шактый сәләтле кешеләр, күбесе югары белемле, җыр ягыннан да берәр мәҗлесләр булганда барса бик яхшы, бик матур җырлыйлар. Күбесе баянда, инструментларда, гармоннарда уйнар. Кызганычка каршы инде иң олы апабыз вафат булды. Хәзер унавына калдык. Ничесен бит менә минем үземә дә инде 56 да артып китте. Иң олы апам минем бүгенге көндә 76 яшь белән бара. Кергенә картаябыз, ничесен бит инде. Дөнья тиктирмәй. Хәзер инде Аллага шөкер, аныкларыбыз үсә. Инде мин 3 анак бабасы. Менә кызым да, малаем да тормышы булдылар. Анаклар үстерәбез. Алар безне бүгенге көндә шатландыра. Аларның теге бөтен һәрбер адымнарына куанып, сөйнеп яшибез. Сезнең тормыш иптәшегез һәм балаларыгыз нәрсә белән шөгыльләнәләр? Тормыш иптәшем Зөһрә исемле, ул инде гомер буе врач, доктор. Соңгы елларында ул инде күбрәк радиология, рентгенология бүлеген җитәкли. Безнең республика онкология диспансерында эшли. Балаларга килгәндә малаем минем беренче балам бит малай. Аңа инде әйткәнчә 33 яшь. Ул кичкенә бер бизнесмен, үзенең эше бар. Һәм шулай минем кебек спортны бик ярата. Аның 2 баласы оныгыма 7 яшьтән арты инде Кәрим. Икенче анакчыбыз, анысы Ясмина, 2 яшь ярым, быел 3 яшь була. Әзерләнәбез балалар бакчасына бергә. Икесе дә шугадыр тәтиләр, андагы яратмый мөмкин түгел. Инде кызыма килгәндә, кызым шулай ук тормышта, инде ярты яшьлек малайын тәрбияли. Ул шулай ук бүгенге көндә декретта булса да, инде аңа хәддә безнең университетның юридик факультетын бетереп, аның өстенә тагын безнең финанс икътисады институтын шулай ук диплом алып, 2 мәртәбә дипломлы хезмәткәр булып, ана хәзер декретта утыра. Әлбәттә, эшли, шулай ук җаваплы эштә, бер отдел җитәкли. Менә әлегә шундый нәрсәләр. Сез ничектер тормыш иптәшегезнең мәхәббәтен яулавы кыен булдымы дигән сорауга, кыен булмады, аның әнисенең мәхәббәтен яулавы кыенрак булды дип җавап биргән идегез. Бу көлке өчен генә әйтелгәнме, әллә чынмы? Бу чыннан да шулай. Беренчедән мин инде хатынымның артыннан теге урысча әйткәндә ухаживать итәргә башлаганда, алар минем бере алгач, хатын да, аның әнисе дә минем үземнең тормышымны алдагы көннәрдә сәхнә белән бәйләячәгне белгәч, булачак төш бик риза булмаган иде. Мин артистка бирмим кызымны дип тә маташкан иде. Әмма күрәсең, әллә булачак хатынымның мәхәббәте көчле булды, без аны җикәүләп җиңдек. Әкреннән инде бүгенге көндә төш Аллага шөкер дип яши инде.
Киевым Зөфәр булган икән дип. Тамашачыга кабатлап әйтәм, Зөфәр абый Рәсәй авторлар оешмасының Татарстан филиалының директоры. Зөфәр абый, күп кеше аның нәрсә икәнен дә белми. Гади тел белән аңлатып китегез әле. Бу оешма нәрсә өчен җавап бирә һәм нәрсә белән шөгыльләнә? Кыска гына әйтүе әлбәттә бик кыен булыр, әмма шулай да мин аңлатырга тырышып карамын. Россия авторлар җәмгыяте ул авторларны берләштерә. Беренче чиратта ул шагыйрь, композиторлар, драматурглар, художниклар, хореографлар, сценографлар, менә шушы авторлар. Авторлар шушы җәмгыять белән килешү төзиләр, договор төзиләр дәге. Һәм инде шушы договор нәтиҗәсендә безнең оешма кулланучыларга рөхсәт бирә. Һәм шушы рөхсәт өчен әлбәттә инде акча авторларга җыя. Солидныйрак термин белән әйткәндә, Россия авторлар җәмгыяте ул авторларның милки хукуклары белән идарә итү оешмасы. Мәсәлән, без инде бар бит тагы милки булмаган хукук, мәсәлән, исем өчен генә. Менә кемнеңдер исемен яклап без йөрмибез. Киресенчә, без аның менә шу акча киргә торган хукукларын яклыйбыз. Милки хукук. Нәрсә инде ул? Мәсәлән, кемнеңдер җырын каядыр бушка җырлыйлар икән, без аны табып, аны килмәндә дип җавап кайтартырга тиешбез. Менә шундый ишаралар булмасын өчен безнең оешма кирәк тә инде. Кайдан микән бәхет диеп, күпме эзләнеп йөрдең, абага ярдәм итәр дип, кар урманнарга кердең. Абага ярдәм итәр дип, кар урманнарга кердең. Серле томан чорнап алган, кар урманнар Беркемнең күргәне юк чәчәген абаганың. Серле томан чорнап алган, кар урман аланнарын. Тик беркемнең күргәне юк чәчәген абаганың. Сезне чын полиглот дип атарга була. Татар һәм рус теленнән башка сез инглиз һәм итальян телләрен беләсез. Кайда өйрәндегез аларны? Бу тормыш зарурлыгымы, әллә үзегезнең теләгегез буенча өйрәндегезме? Әлбәттә, бөтенләй полиглот дип әйтү зур дип авылдашып әйтү алай кирәкмидер. Чөнки инглиз телендә, итальян телендә мин алай чын мәгънәсендә свободно сөйләшеп булмый. Инглиз телен без өйрәндек консерваториядә, ул миңа бик ошады. Миңа шуңа күрә шушы программадан тышта үзләштереп маташтым, өйрәнергә миңа әйтәм бик ошады, бик матур тел, татар теленә бик якын тел. Татарларга аның теге менә произношение буенча, яңгыраш буенча ул бик якын тел. Инглиз телендә ул шул дөньяда кирәк булганга мин беләм дип әйтә алмыйм, әмма бер барып чыксаң, инглизчә аралашып була инде. Ул бит инде ялларда күп йөрибез, бик күп илләргә чыгабыз, бөтен дөньяда әлбәттә күп основной төп тел ул инглиз теле. Инглиз телен бераз сукалыйсың икән, син значит ач калмыйсың дигән сүз. Тапшыруның озагы якынлаша. Тагын үзегездән бер-ике сүз ишетергә, тамашачыга нәрсә әйтәсегез килә? Мин тамашачыга шуны әйтер идем. Менә дөнья бит ул стадионга барсаң да, бармасаң да бара ул. Тормыш та шулай ук бара да бара. Ә менә мин уйлыйм, килегез футболга, килегез шушы матур мәхәббәт шушы стадионга. Анда футболга үзе бер бәйрәм булыр сезгә. Ул сезгә менә бер дә стадионга җырмаган кеше өчен ул зур вакыйга булачак. Яны шигем юк. Чөнки беренчедән сез үзегезне күңелегезне ачачаксыз. Икенчедән безнең футболчыларга зур ярдәм булачак. Сезнең алкышларыгыз, сезнең кулчабуларыгыз. Безнең футболда менә шуннан тора ул. Футболчыларның ничек уйнавы, ул бит тамашачыларның ничек итеп аларга мөнәсәбәтләрен булганда гына аларның уйнавы яки яхшы, яки начар булырга мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә без аларны поддержать итмәсәк, бу стадионга уйнавы бик кыендыр ул. Мин акча эшлим дигән булып, акча гына эшләп булыр, уйнап булмас ул. Инде син инде кемгәдер үзеңнең сәләтеңне күрсәтергә теләп, кем өчен дә уйнасаң, ул бөтенләй башка төрле уен булыр иде. Чын йөрәктән булыр иде.
килегез стадионнарга, килегез спортның футболга түгел башка җирләргә. Чөнки үзегез әгәр дә спорт белән шөгыльләнмәсәгез, спортны карау минем өчен сезгә ул күңелегезгә, үзегезгә бик күп яхшы, мотор, яңа эмоциялар бирәчәк. Зөфәр абый, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Вакыт сизелмичә үтте дә китте. Тагын безгә кунакка килүегезне көтеп калабыз. Мин шәхсән үземнән һәм Team TV телеканалыннан сезгә уңышлар телим. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт барыгызга, рәхмәт чакырганыгыз өчен. Әлбәттә без чакырсагыз, безнең аяк гел идәндә булыр. Шуңа күрә сезнең белән саубуллашабыз. Team TV каналын карагыз. Шулай итеп, тапшырубыз ахырына да җитте. Сезнең экраннарда шоу-без тапшыру булды. Безнең тапшыру тамамлану Team TV каналыннан аерылырга кирәк дигән сүз түгел. Алда сезне популяр җырлар һәм шәп клиплар көтә. Мин Эльвина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм Stil studiyasi taqdim итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага хәзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.